Дания Нурлы, син көннән-көн шиберләнәсең, малай. Әллә. Матурланасың, яшь кызлар. Без сиңа гашыйк. Ничек шулай шибәр булып каласың син? Ай Алла. Яшәүне рәхәт табырга кирәк, яшәүдән. Яшәүдән. Дөнья матур, киң. Дания ханым, менә җәй ничек үтте? Мин озын колактан ишеттем әле генә. Сез Кипрда булгансыз икән. Кем белән булдыгыз? Үзем генә йөрергә яратам. Үзегез генә? Менә быел 15-нче илдә булганмындыр. 15-нче? Июнь илдә. Сез аны санап язып барасызмы? 15 илдә. 15 илдә нинди илләр анда керде күңелегезгә калганы? Франция, Испания, Германия, Чехословакия, Австрия, Польша, шуннан соң Голландия, Венгрия, анда бик күп инде. Менә Кипрда ялый. Кипрда нәрсәләр истә калды? Кипрны менә инде ничек дип әйтим. Настоящий Кипр дигән экскурсиядә булдым. Бүтән җирләрен күрсәттеләр Кипрның. Хәтта 2 этажлы яхтада йөрдем. Ике этажлы яхтада йөрдегез? 2 этажлы, зур яхтада. Гаҗәп матур ил. Зур түгел ул, бик матур, чиста, диңгез янында. Отелендә диңгез янында. Үзегез генә булырга яратасыз һәм үзегез генә бер бүлмәдә инде, шулай бит? Әйе. Тормышта сез шулай үзегез генә ялгызлыкны яратасызмы? Яраттыгызмы? Гомер буе. Мин ялгызлыкны түгел инде, булай туганнар белән гомумән гомер буе аралашып яшим мин. Туганнарыбыз күп. Аннан соң эштә дә бит инде безнең театр артистлары белән бергә яшибез, матур иттереп тату яшибез безнең театрда, гомумән коллектив тату яшибез барыбыз. Бергә иҗат итәбез, бик күп еллар, матур спектакльләр чыгарабыз. Көнләшү дигән әйбер сезгә хас булдымы? Юк, гомердә дә мин кешедән көнләшмәдегезме? Андый әйберне гомумән белмим. Көнләшү дигән нәрсә ул шир дип уйлыйм инде мин. Мин кешеләрнең яхшы якларын гына күрергә яратам. Шулаймы? Һәм үземдә булмаган сыйфатларны, шул матур сыйфатларны үзенә дә калдырырга кешедән инде. Тырышам. Сезнең чорда менә кемдер мәсәлән сәхнәдә гөрләде икән, сез аннан көнләшмәдегезме? Гомердә көнләшмәдем. Или ул хисне сез бастыгызмы? Юк, ул хис булырга тиеш түгел. Матур, әйбәт көнләшү булырга тиеш. Әгәр дә Юк, ак көнләшү диләр. Менә шулмы инде ул? Әгәр дә актриса әйбәт башкара икән бирелгән образны, ничек мин анардан көнләшим? Мин бит алай булдыра алмыйм аның кебек. Мин шулай башкарам икән, башка актриса да минем кебек булдыра алмый. Шуңа күрә ул сыйфат булмаска тиеш гомумән. Тырышырга кирәк, булдырырга кирәк. Ничек дип әйтим мин? Менә яхшы якны гына карарга кирәк, яхшы якны гына үзеңә алырга кирәк. Яшьләрне өйрәтү дигән әйбер бармы сездә? Юк, мин алай укытучы була алмыйм, алай Юкмы? Җитешсез якларын үзенә генә кереп әйтү дигән әйбер бар бит. Андый матур иттереп инде. Ансыда әле кемгә ничек, кемдер кабул итмәй. Шуңа күрә мин инде аларның характерларын әз генә беләм. Шуңа күрә бик алай өйрәтергә тырышмыйм. Өйрәтү дигән нәрсә булмаска тиеш ул. Сездә бараймы, сез яшь чакта? Миңа киләләр иде элекеге артистлар инде. Алар бит инде өлкәннәр, алар барсы да тарихта калган артистлар. Ул Камскайлар, Галия Булатовалар, Рашида Зиганшина, Вера Минкина, шуннан соң Роза Хайрутдинова. Алар күп инде, алар менә берсеннән берсе әйбәт артистлар, Шахсана Асфендиярова. Мин менә үземне бәхет итеп саныйм шушындый шәхесләр арасында эшләвем белән. Менә шул. Менә 50 ел инде театрда. 50 ел эшлисез театрда? 50 ел. Бу ел яңа рольләр бармы? Миркәй белән Айсылу уйныйсызмы тагын? Сагынасызмы? Айсылуны. Театр училищесын тәмамлаганнан соң мин 1966 елны тәмамладым. Марсель Хакимович театрга мине алгач, Миркәй белән Айсылу Нәкый Сәнбәтнең
шушы матур пьесасын куйды, миңа Айсылу ролен бирде. Миңа билгеле ул вакытта 20 генә яшь иде. Менә 50 ел узгач, миңа күпме була инде. Хәзер әнисен уйныйм. Шулаймы? Шул чырны, шул Айсылуны сагынасызмы? Бармы андай әйбер? Ничек дип сагынам? Bütün мизансценалар, уйнау, хәрәкәтләр барысы да күз алдымда. Онытылмый икән ул. Шулаймы? Бергә онытылмый. Билгеле, кем уйлаган иде менә шул еллардан соң әнисен уйнармын дип. Билгеле, бу бик тә тарихи әйбер инде. Үзгәрәме сәхнә, нидә, хәрәкәтләр менә? Бөтенесе дә үзгәрә. Сез үзегезне теге динозавр кебек хис итмисезме? Бер шулай әйткәне bir Ринат Таҗетдиновның теге уен алымнары үзгәрдеме? Сезгә авыр түгелме хәзер? Юк, Сәхнәдә үзегезне күрсәтү. Юк. Ну, һәрбер режиссерның үзенең алымы бар бит. Әйе. Үзенең задачалары бар, үзенең карашы бар һәрбер пьесага. Марсель Хакимович бер төрле, Фәрит Бикчәнтәев бер төрле, Илгиз Зәйнеевның икенче төрле. Ләкин барсының да ничек дип әйтим, сәхнәдә куелышы андый ямсыз, андый начар нидә әйтмәс идем сыйфатта дип. Сез менә 50 ел эшлисез. Сезгә инде хәзер фәлән хәтле яшь бит дип стресс кичергәнегез юкмы? Юк, мин яшемне онытам. Онытасызмы? Әйе. Белмим, күпме яшыйм. Шулаймы? Әйе. Шуңа күрә, җиңелрәк карыйм мин булай бер. Җиңрәк. Тагын бер сорау бирим инде. Менә әнисез үсү ул гомерлеккә каламы йөрәктә, ятим балачак? Ничек? Сез бит 13 яшьтә булгансызмы? 13 яшьтән идем калдым. Әйе, әнигез вафат була. Әйе. Әни ул гомергә кирәктер. Гомергә менә үзең улыгайганчыга хәтле, үзең дәвани булганчыга хәтле әни яныңда булса, ул ниндидер менә күңелгә җылылык өстәп торучы дип уйлыйм мин. Булай бик авыр булдымы яшәү сезгә әнисез? Авыр булды. Авыр булдымы? Авыр булды. Мин ниндидер үземне басынкы, тыйнакы тайдым. Ничек чыктыгыз сез бу авырлыктан? Ничек сез менә Дания Нуруллина булып булалдыгыз? Тормыш үзе йөрткәндер инде. Үз урынына куя инде. Үз юлын табып биргәндер инде. Мин аны ничек дип әйтим, Ходай Тәгаләдән килгәндер инде ул минем. Оныгыз бүгенге көндә нишли, нәрсә белән шуны исеме ничек әле? Заочный укып бетерде. Хәзер эшләп йөри, 23 була, менә Алла бирсә, октябрьнең 5-ндә. Октябрьнең 5-ндә. Аңа нәрсә бүләк итәсез? Андай әйбер бармы сезнең Мин нәселдә? квартира бүләк иттем. Квартира? Нинди квартира? Үзегезнекенме? Без яшибез икедә. Әйе. Миндә тагын берәү бар иде, Айсылуга алган. Менә шул квартираны аңа бүләк иттем. О, бик зур бүләк булган. Менә гомергә мине истә тотып яшәр Алла бирсә.